Исәнмесез? Эфирда яңалыклар вакыты, студиядә Лине Хәсәншина. Ознакайда районның иҗтимагый тормышында актив катнашкан Лена ханым Гыймаева истәлегенә мемориаль такта ачылды. Серләшергә, белешергә, ничек итеп эшләргә ул минем наставник булып торды дип әйтәсем килә инде. Шорлавыклы буаларны ләмнән чистарту дәвам итә. 4 көн эчендә 7 кешедән торган зур булмаган команда менә шушы күл эченнән генә дә бер КАМАЗ йөк машинасына сыешлы ләм чыгарган. Ләкин бу әле эшнең башы гына ди алар. Җәйге чорда тире авырлары арта. Саклану чарасы бармы? Если все-таки, например, вот травматизация кожи произошла, там даже человек, например, упал, потертый, ссадина, обязательно вовремя обработать. Ознакай районы Карамалы елга Шалтаймас авылында Лена Гыймаева истәлегенә мемориаль такта ачылды. Күп еллар районның ЗАГС бүлеген җитәкләгән, туган авылы Шалтаймасны яшәтү өчен бар көчен куйган, районның иҗтимагый тормышында актив катнашкан Лена Мөхтәр кызын искә алырга, аның хезмәттәшләре, авылдашлары, якыннары, туганнары, ветераннар оешмасы вәкилләре, район җитәкчелеге җыйналды. العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا عبده ورسوله. Тантаналы чара изге дуга белән башланып китте. Җыелган халыкны район башкарма комитеты җитәкчесе урынбасары Дамир Гыйләҗев сәламләде. Янып яшәгән кеше. Янып яшәгән генә түгел, иҗади яшәгән безнең коллегабыз. Безнең укытучыбыз җыр телле шушындый чиста күңелле, һәр вакытта да үзенең фикерен әйтә белгән. Үзе өчен түгел, ә менә кешеләр өчен, бигрәк тә шушы авыл кешеләре өчен җанып йөргән, фида кылган кешеләрнең берсен бүген искә алабыз. Ознакай районының мактаулы гражданины, туган авылы Шалтаймасның чын патриоты булган Лена Гыймаева хакында күп истәлекләр яңартылды. Бу баланың эшли башлавы Ознакай районда минем белән бергә булды. Мин Дом пионеров эшлим, методист, ул Стәрледә пионер вожатый. Менә хәзер ул безнең арабыздан киткәч кенә аның тәрбиясе дә, белеме дә, үзенең матурлыгы да, үзенең җырлавы да, үзенең тавышы да, үзенең үзе тотышы да сокландыргыч һәм сагындыргыч. Безнең Лен Мөхтәровна ул безнең авыл советында 3 созыв депутат булып торды. Аның белән күп эшләр эшләнде. Менә бу авылга килгән вакытта да менә субботниклар үзләре оештырып, субботникларны үткәрделәр. Менә бу нинди генә выход кына тапмадылар, белән нинди эшне эшлисе булса, турыдан эшләп булмаса, выходларны табып, шулай итеп ул ниләрне чиштек, задачаларны. Һәм инде менә бу серләшергә, белешергә, ничек итеп эшләргә ул минем наставник булып торды дип әйтәсем килә инде. Истәлек тактасы 100 еллык тарихы булган Шалтаймас авылының изге җирендә, мәчет янәшәсендә урын алды. Илмира Шәрифуллина, Рөстәм Акбаров, яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Татарстан ишек ауларын төзекләндерү буенча эшләп килүче масштаблы программа тулы көченә бара. Аңа 2019 елда старт бирелгән иде. Әлмәттә яңарту өчен бүлеп бирелгән ишек алды территорияләренең бер өлешендә эшләр тәмамланган инде. Аларның гомуми саны 20 августка 36 ишек алды тәшкил итәчәк. Шулай Зарипов урамында яшәүчеләр яңа юллар белән канәгать. Айрым алганда 7нче йортта 2300 квадрат метр мәйданлы асфальт-бетон япмалар ремонтланган. Булар барысы да безнең ишек алды республика проекты ярдәмендә мөмкин булды. Шәһәр буенча эшләр ел башыннан бирле алып барыла. Инде 10 йортта эшләр тәмамланган, 17сендә эшләр дәвам итә. 9 йорт эш графигы буенча үз чиратын көтә. Әлмәт йортларын ремонтлауга быел 373 миллион сум акча бүлеп бирелгән. Эшләрне 20 августка тәмамлау күздә тотыла.
Выполнены работы по... Яңа тротуарлар төзү буенча эшләр башкарылды. Поребриклар, юл япмалары алыштырылды. Балалар мәйданчыкларына ком түшәлде. Бу йорт буенча финансларның гомуми суммасы 13 миллион тәшкил итә. Двору составляет 13 миллионов. Қолабыздағы шарлауықлы буаларны ләмнән чистарту дәвам итә. Бу эш кул белән башкарыла. Шуңа күрә тиз генә йөреп чыга торган түгел ди эшчеләр. Алар белән безнең иҗат төркеме аралашты. Сүз Рәдифә Нугмановага. Шарлаулы буаларның мондый хәлгә килүенә эссе һава торышы сәбәпче, андый чорда су үсемнәр актив үрчи. Салкынча булган вакытта су үсемнәр буа төбенә төшеп шунда чирә, менә кызуда киресенчә өскә күтәрелә. Нәтиҗәдә сулыкларда кислород кимей, бу балыклар үлеменә дә китерергә мөмкин. Әлбәттә, инде буалар да исләнә башлый. Калабыздагы шарлауыклы буаларны ләмнән чистарту берничә ел рәттән экология һәм төзекләндерү департаменты җилкәсендә. Алар башкаручыларны да таба һәм эш тәмам булгач объектны кабул итә. Буаларны чистартуны без елда башкарабыз. Әдәттә, су үсемнәре җәй булган вакытта шише ката. Бу эшне башкару. Буада тереклек нормаль хәлдә булсын өчен эшләнә. Бу юлы буаларны ләмнән чистартуга Ратник водолаз клубында шөгыльләнүче команда алынган. Егетләрнең максаты изге. Бер яктан алар табигать объектын тәртипкә китерсә, икенче яктан яраткан шөгыльләрен башкаруда ярдәм итә алырлык җиһазлар яңартырга җыена. Өмә өчен түләгән акчага алар сол алырга тели. Предложили помочь, сказали вот, заплатим. И также пустим на хорошее дело, то есть для себя водолазное дело, там, купим новое оборудование, построим себе, восстановим лодку, чтобы, комфортнее было. Егетләрнең тренеры Руслан Сабаев сүзләренчә, су төбенә төшеп, су асты дөньясын өйрәнергә мөмкинлек бирә торган клуб 6 ел эш дәверендә 70-тән артык яшь әлмәтлегә төрле күлләрдә су астында чумып карарга мөмкинлек биргән. Бу клубта шөгыльләнгән егетләр арасында хәрби диңгез флотында хезмәт итүчеләр дә бар. В основном мы погружаемся на городском озере, Урсалбаши, здесь на водохранилище, на остров высаживаемся, оттуда погружаемся. Без күбрәк шәһәр күленә чумабыз. Урсалбашта шәһәр су саклагычында эшләгән бар. 3 ел элек Кәләдәге Акташ провалы күленә төштек. Ул бик тирән, 24-26 метр. Анда без буй метр буенча билгеләр урнаштырдык. И это самое глубокое место в Татарстане. Там постоянно 24-25, когда 26 метров бывает весной, в среднем где-то 25 метров. Мы туда установили буй, веревку размещенную по метражу. Сүз уңайыннан егетләргә изге эшендә ярдәм итәргә теләүчеләр булса, егетләр белән танышу өчен редакциябезгә мөрәҗәгать итә аласыз. 4 көн эчендә 7 кешедән торган зур булмаган команда менә шушы күл эченнән генә дә бер КАМАЗ йөк машинасына сыешлы ләм чыгарган. Ләкин бу әле эшнең башы гына ди алар. Эшне азагына кадәр җиткерер өчен кимендә 5 көн тырышырга кирәк булачак. Рәдифә Нугманова, Александр Исаков, яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Җәйге шиллә тире авырулары калку өчен куркыныч чор. Сәламәт булу һәм йогышлы авыруны юктырмауның төп сере шәхси гигиена кагыйдәләрен үтәү, урамда йөргән сукбай этмәчеләр белән уйнамау. Тире авырулары табиблары йогышлы авыруның янәшәдәгеләр сәламәтлегенә янаучы куркыныч чыганак икәнен истә тотарга чакыра. Чисталык, санитария гигиена таләпләрен төгәл үтәү сәламәтлек өчен зур әһәмияткә ия. Бигрәк тә йогышлы тире авыруларына каршы көрәштә, ди табиблар. Сейчас очень часто приходят уже на прием со стрептодермией. Хәзер бик еш кына стрептодермия, билбаулы герпес, микроаспория белән кабул итүгә киләләр. Бу кисүче лишай, гөмбә авырулары микостопус нигездә иң еш очрый. Самое сейчас распространенное это вот это. Табиб герпес чыкмасын өчен өшүмәскә, стресстан сакланырга һәм авырулар белән аралашмаска чакыра. Если все-таки, например, травматизация кожи произошла, там даже человек, например, упал, потертость, ссадина, обязательно вовремя обработать. Әгәр дә тире җәрәхәтләнгән булса, вакытында шул хлоргексидин, диоксидин, мирамистин, фокарцин, йод, зеленка, бетадин белән эшкәртергә кирәк. Моны көнгә 2-3 тапкыр башкару мөһим. Обязательно обработка очагов раза 2-3 в день. Да, чтобы входные ворота были обработаны вовремя. Әлмәт тире венерология диспансерында дәваланучылар арасында Ольга Миронова. Бөгелмә районында яшәүче ханым сәламәтлеккә, кул тиресенә, чисталык өчен җавап бирүче көнкүреш химиясе, тискәре йогынты ясый икәненә инанган. Мы не всегда
смотрим на pH какие-то содержащие препараты, да, моем посуду, считаем. Без һәр вакыт pH булган савыт-саба юа торган химияны карамыйбыз. Чиста булырга һәм реагентлар көчле булырга тиеш дип саныйбыз. Ләкин бу безнең кулларга зыян сала икән. Хәзер инде йомшак юу сыекчалары белән эшләячәкмен. Работать буду, стараться с щадящими материалами, такими моющими средствами. Шәхси гигиена һәм чисталык турында онытмагыз, сәламәт һәм озын гомерле булыгыз. Ознакай җирлегендә кеше сабан туйлар үткәрү дәвам итә. Шундый бәйрәмнәрнең берсе райондагы ятим балалар өчен оештырылды. Аны безнең иҗат төркеме күреп кайтты. Тулырак Илмир Шәрифуллина да. Шәһәрнең Тарсус ял бакчасында оештырылган бәйрәмгә балалар белән бергә аларның әти-әниләре, оешма предприятиеләр вәкилләре, ветераннар советы әгъзалары, район җитәкчелеге җыйналды. Алар инде аны бик көтәләр, бик яраталар шундый сабан туйларны. Монда уеннар да бар, монда бию җырлар да бар. Ашатабыз, рәхмәт спонсорларыбызга, рәхмәт нефтьчеләребезгә. Бүген районда барысы 200-дән артык ятим бала исәпләнә. Алар һәммәсе игътибар үзәгендә. Әлфия Шәйдуллина үз гаиләсендә 15 бала тәрбияли. Аларның иң кечесенә 9 яшь, иң өлкәне 49 яшьтә. Балалар инде карамасаң, тәрбияләмәсәң, яратмасаң, балаларны тәрбияләп булмый. Мин аларның авырлыгын сизмәдем. Үзем 42 ел эшләдем мәктәп системасында. Әни дип кайтып торалар, бүген иртән менә шалтырата башлыйлар. Әни хәле ничек дип, кичкә чаклы шул мәйтеп телефон хәбәре инде. Әни кайтабыз, әни шунда җыелабыз. Бөтенесе җыелалар, кашанда 25 кеше булабыз. Сабантуй мәйданында быел мәктәпне тәмамлаучы һәм мәктәпкә керүче балаларга, юбилерларга бүләкләр һәм дипломнар тапшырылды. Мәйданда балалар өчен төрле уеннар, осталык дәресләре, спорт ярышлары үткәрелде. Менә спорт төрләре оештырабыз. Менә күреп торасыз, отжимация 35-тән артык тапкыр. Нитиләр инде, гытон нормаларын үтиләр, сикерәләр, менә наклон ясыйлар. Аннан безнең кул көрәш ярышлары бара, бик матур гына итеп. Аннан дар сатуы. Иганәчеләрнең саны да елдан-ел арта бара. Аларның ярдәме белән балалар өчен бушлай туклану да оештырылган. Сабантуй күңелләрне җилкендерә, биергә дә җырлата. Ә менә бүгенгесендә катнашучы һәркемгә туңдырмалар да бушлай өләшенде. Чын Сабантуйдагы кебек көрәш батырына тәкә дә куелган иде. Илмира Шәрифуллина, Рөстәм Әкбәров, яңалыклар вакыты, Луш, Әлмәт телекомпаниясы. Әлмәт картиналар галереясында әниләргә багышланган күргәзмә ачылды. Бу күргәзмәнең авторларын балалар белән генә түгел, ә бер уку йортында берләштерә. Алар барысы да Илья Репин исемендәге сәнгать академиясын тәмамлаган. Бер тема кысаларында булса да күргәзмәдә тәкъдим ителгән эшләр бер-берсеннән бөтенләй аерылып тора. 20-дән артык хатын-кыз иҗатчының эшләрен якын арада карарга мөмкин булачак. В отличие от персональных выставок, вот такая коллективная выставка, в этом и есть преимущество, что все авторы разные, у каждого свой пластический язык, поэтому в любом случае... Шәхси күргәзмәләрдән аермалы буларак, мондый коллектив күргәзмәнең өстенлеге шунда ки, барлык авторларның һәрберсенең үз пластик теле бар. Шуңа күрә һәр тамашачы үзенә ошар бер генә булса да эшне табачак. Ана темасын ирләр ачканда ул үзенчәлекле. Әлбәттә, алар да балалар, аларның да әниләре бар. Һәм бу теманы инде әни булган хатын-кызлар ачканда бөтенләй башка нәрсә. Сез үз әнигезне яратасыз, без үз әниебезне. Ләкин әни кеше үз баласын яратуы бу инде эшләтә мәхәббәт. Но так, как любят мамы своих детей, но это любовь в кубе. Казанда «Победим вместе» дип исемләнгән Даун синдромлы балалар өчен махсус олимпиаданың бөтен Россия турниры тәмамланды. 5 көн дәвамында Россия, Италия, Казакстан һәм Кыргызстанның 198 спортчысы ярышты. Барлыгы 222 бүләк комплекты уйнатылды. Әлмәтле Владислава Усманова 50 метр ирекле стиль белән йөзүдә 3-нче, ә Тамара Осина 2-нче була. Полина Бухтеева исә 25 метр аралыкта иң җитезе була һәм колабызга алтын медаль алып кайта. Эстафетада Әлмәт командасы мактаулы 3-нче урынны яулый. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, яңалыклар чыгарылышының туры трансляциясын сез ВКонтакте социаль шилтәрендәге төркемебезгә кереп карый аласыз. Безнең иң кызыклы сюжетларыбыз да рәсми аккаунтларыбызда урнаштырыла.
Әлегә шулар, мин Лина Хәсән, шинаха монтаж операторы Булат Усманов сезнең белән сау булашабыз. Исәнмин булыгыз.